Шихаповларның гаилә фермаларында бүгенге көндә 80 баш мөгезле эретерлек исәпләнә. Шуның 34-е савым сыерлары, калганнары бозаулар һәм буаз тоналар. Без килгәндә бер сыерлары бозаулап кына ята иде әле. 80 баш малыбыз бар. Көрегез. Бик уйламадык та инде бу этидән калган эти башлап җибәргән эш. Шуңа аның эшләгән эшен калдырмыйча дәвам итәбез. Авыл җирендә яшим дигән кешегә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Эшлим дигән кешегә эштә җитәрлек. Дәүләт ягыннан да булышып торалар. Әтиләре Илсур Шихаповтан калган эшне дәвам итә яшьләр. Ярдәмгә әниләре Нурзифа апа да килә. Эшлим дигән кешегә эш карышмый шул. Дус һәм тату гаиләне үзара тырышлыкта берләштерә. Авыл җирендә эшләсәң эш бар, эшләргә кирәк. Яшьләр авылда бик күп түгел инде. Эшләсәң файдасы бар инде. Түк эшләргә генә кирәк. Шихаповлар алга таба дәүләт программасы ярдәме белән торакларны киңәйтергә, маллар санында арттырырга уйлыйлар. Эшләр өчен барлык төр техникалары да бар. 2 МТЗ трактор өстенә Илнур быел өр-яңа К700 тракторы сатып алган. Һәр сыердан тәүлегенә 12 литр сөт савып алып, көндә 300 литрдан артык сөт тапшырып киләләр. Гаиләдә 2 уллары да үсеп килә. Алар да әти-әниләре, әби-бабайлары юлын сайлар ахыры. Бу гаиләдә яшәү тәмен бары тик намуслы хезмәттә күрәләр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.